Казаклар авылынан балам. Көкмораға 83 елына көчтүк. Мен кичкене вакыттан ук чоңгыда йөри баштадым. Башта таудан шудык, андан соң чоңгыда, чоңгы ярышларында йөрдем. Мектепте укыган чырларда бүтүнчө чоңгы белән бәйләнгән иде. Чоңгыдан кичтән йөреп кайтабыз. Икенче көнне, яз көне асфальтлар чыккач, лыжероллерга басам. Лыжероллерда жай буе лыжероллерда, велосипедта, йөгерүдә шулай йөрим инде. Ягын-тирә районнар чакыралар. Үзебезнең Күкмарада ярышлар булганда һәр берсендә катнашып барам. Үзебезнең категория 60-тан югары бит инде хәзер. Шул районнарда алган медальләр инде. Соба, бигрәктә, Вятская Поляна, Малмыш, Сосновка, Казан һәм Чаллы шәһәрләрендә. Казан шәһәрендә менә узган ел 23 елны 50 километрлы ярышта лыжероллер буенча менә медаль 3-нче урынны алдым. Роллер гына түгел, яңадан әле безнең скандинавская ходьба дигән ни бар бит әле? Төре бар. Скандинавская ходьба белән Казандагы ярышта 2-нче урын алдым. Аның медале. Училищеда укыган вакытта Рафкат абый булды инде. Ул үзе дә чоңгыда бик каты йөри. Хәзер дә йөри, 84 яшь булса да, хәзер дә ярышларга килә, бергә ярышабыз аның белән. Хәзер тренерым Саляхов Илфар Ахметович, мастер спорта, бик көчле тренер. Шуның кул астында шөгыльләнәм хәзерге вакытта. Бер атналык сборга балалар белән, лыжероллер белән инде. Анда яңадан күрше республика Волжь шәһәренә барып, анда өр-яңа трасса салганнар иде. Лыжероллер трассасы. Анда йөрттек балаларны. Балалар бик канәгать булдылар. Киләсе елга, менә быел инде 24-нче елны үзебездә дә салырга диләр. Бик шәп булыр, бик әйбәт булыр иде лыжероллер трассасы салсалар шул базада. Базага барам. Шунда шөгыльләнәм. 20, 15, 20, 30 километрлар йөрим. Лыжероллерларда күбрәк инде 30-50 километрлар йөрибез.